Эфирда яңалыклар вакыты студияда Лейсен Галиева исәнмесез бүгенге чыгарылышның төп темалары. Колабыз 70 еллык юбилейн бәйрәм итте. Әлмәттә фиджитал ярышлар узды. Азнакбайда халыклар бердәмлеге көнен билгеләп үттеләр. Әлмәтнең шәһәр статусын алуга 700 ел узды. Колабызның юбилейн бәйрәм итү Нефтче мәдәният сарайында үтте. Бәйрәм чарасында Татарстан Республикасы Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин дә катнашты. Әлмәт шәһәренең тарихы аз да күп тә түгел, ләкин 70 ел эчендә калабыз бары үсештә. Елдан-ел яшәү һәм кунак булу өчен уңайлырак шартлар тудырыла. Әлмәтнең матур заманча кала булуына нефтчеләр зур өлеш кертә. Кешеләр калабызны үстерү һәм данын еракларга таратуда иң зур байлыгыбыз. Я с городом Альметьевском, меня связывает 1971 год, когда я познакомился со своей будущей женой, прекрасной девушкой из Нижней Мактамы. Город Альметьевск развивается, хорошеет на глазах. Каждый год вот у меня друзья приезжают из других регионов республики, из других областей. Они с удовольствием отмечают, что город меняется на глазах, все в лучшую сторону. Быел Әлмәт өчен мөһим дата күп чаралар белән билгеләп үтелде. Иң истә калучыларның берсе үткәнне искә төшереп киләчәккә телим интерактив программасы булды. Күргәзмәдә бик күп экспонатлар тәкъдим ителде. Иске фототехника, китаплар, тарихи фотосурәтләр. Беренче каттан ук менә шундый күргәзмәләр, фото зоналар, әйме. Икенче катта инде безнең шулай ук үзебезнең 50-нче, 60-нче, 70-нче елларда чыккан индидер кызыклы фактлар, экспонатлар, музей зонасы да, китапханәләр зонасы да бүген менә шушы бинада тарихи мизгелләрне искә алып, үзебезнең өлкән буынга зур хөрмәтләрен белдерәләр. Татарстан Республикасы Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин Әлмәт районының мактаулы гражданнары фотокүргәзмәсендә булды. Ул Әлмәт халкын шәһәрнең юбилее белән котлады. Бүгенге ветераннарыбызны, бүгенге хезмәт итүче халкына, тырыш халкына исәнлек, саулык теләп, республика җитәкчелеге исеменнән чын күңелдән тәбрик итәргә килдек. Һәм аны бүген җиткерергә тырышырбыз. Мои года с тобой соизмеримы. Родной Альметьевск, город нефтяной. Колабыз үсешенә зур өлеш керткәннәргә рәхмәт һәм тәбрикләү сүзләрен район башлыгы Тимур Нагуманов та җиткерде. Конечно, очень волнительно сегодня выступать с этой сцены. Мы сегодня празднуем 70-летие нашего прекрасного города, рожденного нефтью. И, конечно же, наша история, даже в датах видно, она символична. Каждый год совпадает с историей нефти Татарстана. Әлмәт оешуга 70 елны бәйрәм итү матур һәм эчтәлекле концерт белән дәвам итте. Шара Әлмәт үсешенә өлеш керткән һәркемнең күңелендә җылы хисләр калдырды. Лина Хәсәншин, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Инде хәбәр иткәнчә Фәрит Мөхәммәтшин бәйрәмгә кадәр заманча спорт чарасы белән танышты һәм аның ачылышында катнашты. Әлмәтнең инженерлар лицейында Фиджитал Әлмәт региональ проекты кысаларында фиджитал ярышлар узды. Колабызның мәктәп укучылары һәм студентлары физик һәм цифрлы өлештән торган 6 дисциплинада ярышты. Фиджитал уеннарының мавыктыргыч дөньясына Лина Хәсәншин дә чумды. Сайлап алу этапларын уңышлы узучы әлмәтлеләр 2 көн дәвамында үзләренең физик мөмкинлекләрен һәм киберспортта сәләтләрен күрсәтә алды. Катнашучылар фиджитал футбол, фиджитал баскетбол, фиджитал стратегия, фиджитал узыш, фиджитал көрәш, ритм симулятор дисциплиналарында ярышты. Я выбрала именно фиджитал симулятор, потому что мне очень нравится танцевать. Я занимаюсь этим и очень люблю. Есть, конечно, переживания перед соревнованиями, потому что мы еще не выступили. С каждой секундой
все накапливается. Но когда уже начинаешь танцевать, все эти переживания не проходят. И тогда уже все, просто получаешь от этого кайф, эмоции. Это все очень круто. Инженерлар лицейна килүчеләр фриплей зонасында яраткан уеннарын уйный, онда кинотеатрга бара, квест һәм иҗади мастер-классларда катнаша, креатив индустрияләр мәктәбен һәм Альмет Digital Art фестивален күрә алды. Катнашучылар сүзләренчә, үсмерләр өчен мондый чаралар кызыклы һәм файдалы. Мы все вместе выполняли проект, точнее делали сайт на тему 70-летия Альметьевска. Суть нашей работы – показать людям достопримечательности Альметьевска, показать им историю города, в котором они живут, чтобы они знали больше. Много переживаний, но это мероприятие очень классное. Нам нравится то, что мы участвуем тут. Нравится, что в Альметьевске проводятся такие мероприятия для подростков. И надеюсь, что будет дальше так продолжаться. Интерактив һәм мавыктыргыч активлыклар белән мактаулы кунаклар да танышты. Алар арасында Татарстан Республикасы Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин. Знаете, родной город, опережая многие другие города, и этим делом заинтересовал ребят, девочек, учащихся наших школ, поскольку это спорт будущего. Я думаю, это большое, важное событие. Альметьевск в этом номер 1 в Республике Татарстан, опережая многие, или абсолютно большинство городов и районов Татарстана. Фиджитал Альмет Татарстан Республикасы Фиджитал спорты федерациясе, Киберпарк Арена, IT-парк белән берлектә Татарстан Республикасы цифрлаштыру министрлыгы тарафыннан оештырылган региональ проект. Ул Татарстанда фиджитал спортны үстерүгә һәм популярлаштыруга юнәлтелгән. В день праздника города Альметьевска проходит событие, которое увлекает большое количество молодежи. Со своей стороны хочу подчеркнуть, что цифровые основы развития экономики являются для нас важными. Приглашаю к вас к сотрудничеству, учитесь на отлично, становитесь хорошими профессионалами, уверен, что вы сможете развивать свой Альметьевск. Әлмәт районы башлыгы Тимур Нагуманов катнашучыларга ләззәт алырга һәм бар осталыкны күрсәтергә, лаеклы һәм иң көчлеләргә җиңү яулауны теләде. Алга таба шәһәребезне республика, федераль һәм дөнья ярышларында тәкъдим итәсе булачагын белдерде. Әлмәт шәһәренең 70 еллыгы кысаларында чарада катнашучыларның барысы өчен дә фестивальдә катнашучылар бизәгән зур торт әзерләнгән иде. Лина Хәсәншина, Дамир Корбанов, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Чирмешән районы башлыгы кубогында көрәш буенча ярышлар узды. Дөнья чемпионы атказанган спорт мастеры Ильяс Галимов истәлегенә үткәрелгән беренчелектә республиканың 13 районыннан шулай ук Оренбург өлкәсеннән спортчылар катнаша. Әлмәт көрәшчеләре үз авырлык категорияләрендә 6 алтын, дистәләп көмеш һәм бронза медаль яулый. Азнакайда халыклар бердәмлеге көнен зурлап бәйрәм иттеләр. Бу уңайдан район һәм шәһәр халкы өчен төрле күңелле чаралар оештырылды. Аларның кайберләре белән Илмир Шәрифуллина танышты. Район мәдәният йортына килгән кунакларны баянчылар иҗат төркеме каршы алды. Бәйрәм залында төрле милләт халыкларының милли ризыкларыннан күргәзмәләр тәкъдим ителде. Шулай ук милли киемнәрдәге кәгазь курчаклар ясау буенча мастер-класслар үткәрелде. Без балалар белән кәгазьдән төрле милли киемнәрдә курчаклар ясыйбыз. Кәгазьләр кулланып, анда төсләр сайлап, балалар үзләре дә шушы ясаган курчакларыннан кызыклы саныйлар һәм күңелләренә хуш килә бу уенчыклар аларга. Мне очень нравится. Тут мы изображаем разные фигуры. Сейчас мы делаем брошь. Я сейчас вырезаю голубя. И вот у нас что должно получиться. Чарада катнашучылар район китапханәләре фондында булган китаплар белән дә таныша алдылар. Бүгенге бәйрәмдә төрле халыкларның культурасына багышланган китаплар күргәзмәсе дә тәкъдим ителә. Менә хәзер минем кулымда Керәшен татарлары киеме турында китап. Район советы аппараты җитәкчесе Айдар Халиуллин һәм мәдәният идарәсе начальнигы Гөлсинә Хафизова катнашучыларны бәйрәм белән тәбрикләделәр. Җәмәгать туклану предприятиеләренә рәхмәт хатлары һәм бүләкләр тапшырдылар. Телеңне йотарлык тәмле ризыкларны авыз итеп карарга һәм сатып алырга да мөмкин булды. Рәхмәт әйтәсем кызларыма, шушындай татар милли ризыклар әзерләгәннәр өчен. Үзләрен көчләрен кызганмыйча, үзләрен вакытларын кызганмыйча, иртәен туп килеп, шундый тәмле, татлы ризыклар әзерләделәр.
Шушындай ризыклар алып келдік, көп ауылдар алып келді енді. Барысында шушы бәйрәмнәр белән котлыйбыз. Сәламәтлек, бәхет телибез барысына да. И тату гына, матур гына яшәргә язсын. Алга таба концертлар залында күп милләтле илебезнең бердәмлегенә багышланган җырлар яңгырады. Илмира Шарифуллина, Рөстәм Әкбаров, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясы. Бөгелмәнең татар мәдәният үзәге халыкны милли мәдәният белән таныштыру үзәге булып тора. Биредә даими рәвештә бөгелмәлеләр өчен төрле кызыклы чаралар оештыралар. Шуларның берсе капка төбе уены. Бу юлы юл сердәшләр ансамбле белән берлектә уздырылды. Айгөл Шәрәфиева тулырак сөйләр. Халык уеннары, җырлары, токмаклар, булар барысы да капка төбе уенның төп чыгышлары булып тора. Бу юлы капка төбендә татар мәдәният үзәгенең сердәшләр ансамбле хезмәткәрләре чакыру алган. Алар әлеге мәдәният чарасын яратып, сагынып каршы ала. Татар мөхите булгач бит инде ул үзеңнең онтылган, каядыр калган ниләрне, истәлекләрне менә балаларга калдырыр өчен без менә шулай яшәгән идек, менә сез дә шулай яшәп карагыз, онытмагыз шуларны дип әйтәсе килә. Шуның өчен тырышып, бирелеп, яратып йөрим. Җырлы биюле чара ТНВ каналында күрсәтелә торган Камил Җавид программасына тиңдәш. Тик аерма бар. Бөгелмәлеләр гаилә тормышына акцент ясый. Милли чарага килүчеләр үзләре белән үз кунакларын, туган тумачаларын да алып килгән. Без аны беренче тапкыр сәхнәдә үткәргән идек. Ул вакытта безнең гел икенче төрле программа иде. Капка төбенә күршеләр җыелып, кунакка кайткан кызларны чакырып, матур иттереп, бу юлы инде чиста авыл тормышы. Монда кунакка кайткан балалар да, күрше дә бөтен авыл халкы да, монда бөтен җыелган тамашачы безнең, алар барысы да шушы капка төбе программасының катнашучылары була. Капка төбендә күңел ачу бәйрәме, тәрбия бирү чарасы да булып тора. Өлкәннәр иң беренче чиратта балалар турында кайгырта. Аларның күз аулауларын киңәйтә, татар халкының тарихы, гореф-гадәтләре, традицияләр белән таныштыра. Үзенчәлекле очрашу бер кешене дә битараф калдырмады. Халык 2 сәгать дәвамында рәхәтләнеп күңел ачты. Айгөл Шәрәфиева, Зирак Сәйдкулов, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бүгінге шулар иде. Милли Тәңгалиева һәм монтаж операторы Динара Гайнуддинова сезнең белән сау булашабыз. Исән сау булыгыз.